Сойлау участоклары һәр вакыттагыча иртәнге сәгать 7-дә эшкә кереште. Байлар сабасында мәдәният йортында урнашкан 24-82 номерлы участокта 1354 сайлаучы кеше теркәлгән. Шуларның 90-ы Урта Саба авылыннан килеп тавыш бирергә тиеш. Биредә 2014 елдан башлап 2019 елга кадәр башкарылган эшләрне яктырткан стендта урнаштырылган. Байлар сабасында яшәүче Рафида һәм Әмир Миннехановлар бу чарадан елда калмаска тырышалар. Иртүк торып, шын күңелдән менә шушы референдумга килдек. Нәрсәгә килдек? Без ышанабыз аның кирәклегенә, безнең файдасына ышанабыз. Шуңа күрә безнең өлешебез керсен дип килдек. Балалар иҗат үзәгендә урнашкан 24-83 номерлы сайлау участогында да эш кайный. Комиссия тулы составта халыкның килеп тавыш биргәнен көтә. Күрсәтелгән вакытка һәм алдагы 1 сәгать дәвамында сайлаучылар сирәк кенә күренсә дә, вакыт барган саен халык агымы да ешайды. Гомумән, сабалылар мондый чараларны гражданлык бурычы итеп кабул итә, актив булырга тырыша. Иң мөһиме, ышанычлары аклануына өметләнә. Мин референдумга карашым уңай, күзгә күренеп сабабыз матурлана, яхшыра. Көннән-көн күп басмалар эшләнде, юллар каралды. Менә хәзерге көндә дә безнең урамнарыбызда менә су агатырган җулаплар ясала. Дөресен әйткәндә, мин каршы түгел. Бик яхшы фикердә, эшләр эшләп тора, күзгә күренеп тора. Молодцы. Саба бөтенләй үзгәрде, матурлаенды. Тагы безгә әзрәк яшәргә ястыны ялдып керә телим, мондый матурлыкны күргәч. Җитәкчеләргә бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Референдум халыкка иң элек үз позициясын белдерергә, торган җирләрендә яшәү шартларын яхшырту өчен беренче чиратта нәрсәләр эшләргә кирәклегенә этәргеч бирә. Бу көнне Сабада 5 сайлау участогы эшләде. Барлык сайлаучыларның 68,62% референдумда катнашып, шуларның 80,67% уңай тавыш биргән. 2020 ел өчен җыелачак акчалар Бистәне һәм Урта Саба авылын төкләндерү өчен тотылачак.